Sağlar mısınız hürmetlilerimiz? Qaynar selamlıyız sizne hürmetli tamaşaçılarımız. Yılдағы beyramlar hem istelikli günler kalendarına көз salsak, tağın bir bik istelikli gün Ullar gününe yolğabız. Bugün 22 noyabr dünyada Ullar, ir balalar günü dep ilan etilgen. Demek seni de tebrikler bula. Seni. Bu bayramni nişik o'tkirge her kim o'zi hal etadi. Eng muhimi, qadrli kishilaringizga yaratuving'izni bildiriniz. Har biringizga baxt, tavfiq, har ota-onaga bolalar shodligi tilaymiz. Biz Zulfiya Shamsuarova bilan Almaz Garayev manzara topshiriqning seshanba kunining chiqarilishini boshlab jiberamiz. Бүгін мұнда біздің қауым деп аталған Татар мәдәнияты үзәкләре фестивалі уза. Аның мақсаты татар халқын камил милләт итеп күрсәтү. Мексикада мариачи көне, ә католикларда изге Сесилия көне. Аларны нәрсә берләштерә? Тулырак Кызыл дөнья сәхифәсендә Грина Харрасова. Тегеп җаныма тынычлык алам ел. Яшел Үзән районы Нурлат авылында яшәүче Гөлсинә апа Юсупова белән Динә Саттарова танышып кайтты. Гадәттә, балалар ничә яшьтә укырга керә? 7-дә. Атнада ничә көн бар? Бигрәк син 7. Салават күперендә ничә төс бар? 7 дип әйтергә күнегелгән. Иң яраткан саның? 13. Син 7 дип әйтергә тиеш. Ярар, синеңчә булсын 7, 13 белән 16 дөресрәге. Телдә 7 саны бик киң таралган. 7 буын, 7 йылдыз, 7 гомер. Ни өчен 7 саны икән? Моның сыры нидә? İslam dininde 7 sonu izgi son. Gümümen sonlarının sırrı var mısın? Qaysı sonlar oңыш бәхет китерә, qayсы кирисенчә. İxtibarını jəlib итә торган матур даталарда модага кирип китте. Нәкъ шул матур даталар турында Лилия Гыйзатуллина әзерләгән сюжетны карыйк. 7-0-7-0-12-12-12-2-02-20 һәм башка бик күп матур соннар тизмәсе һәр беребезнең игътибарын җәлеп итә. Бу көннең нидер муҗизага ышанасы килә. Бирәктә яшь парлар мондый көннәрне көтеп ала. Мәсәлән, 12 елның 12 декабрендә Казан ЗАГСында 136 пар үзенең никахын теркәгән. Ә сез мондый көннәрнең көченә ышанасызмы? Нумеролог Виктория Степанова соннар кеше тормышында мөһим роль уйный. Аларның энергетикасы ярдәмендә тормышны яхшыртырга яки киресенчә бозарга мөмкин дип саный. Соннар безгә булышырга да, нәрсәне дә булса кисәтергә дә мөмкин. Бер төрле соннардан торган даталарның да үз сихри көчләре бар ди Виктория. Главное, на самом деле, не только дата сама. Важно, какая будет луна, растущая, убывающая, полная. Һәрбер көннең үз магиясе бар, ә нинди икәнен соннар сөйли. Шунысын әйтеп бетергә кирәк, датаның бер төрле соннардан торуы гына түгел, айның нинди булуы да мөһим. Туып килүчесеме, тулган аймы, үсүчесеме. Йылдызлыклар ничек урнашуы да исәпкә алынырга тиеш. Һәрбер кешенең үз саны булуын да онытмаска кирәк. Ә инде матур даталарга килгәндә, аларның чыннан да үз көчләре бар. Әмлә психология белгече Гөлназ Мирхалилова соннарга фанатларча ышанырга кирәкми ди. Бу ышану кәефегезне күтәрсә, яисә максатларыгызга ирешергә булышса гына, матур даталарга әһәмият бирүдән зыян юк ди ул. Соннарга ышана күбрәк, андый даталарга сез әйткәнчә мөгъҗизага ышанган кешеләр, фантазияләре бай кешеләр, иҗади кешеләр, эчке дөньялары белән иҗади кешеләр инде. Магик фикер йөртә торган кешеләр. Әгәр дә шул мөгъҗизага гына ышанып яшисең икән, ул үз тормышыңа үзең хуҗа түгел дигән. Аңлата. Ул кемгәдер бәйлелек килеп туа, шул даталарга бәйлелек килеп туа. Иллюзияләргә китергә ярамый. Алтын урталыкны сакларга кирәк. Матур даталарга мода 2001 елда барлыкка килә дисәң ялгыш булмас. 2001 елның 1 гыйнвары, 2007 елның 7 июле, 2012 елның 12 декабры аеруча популяр булды. Мондый көннәрне кемнәрдер хыялларын, максатларын барлый, кемнәрдер никахлашып калырга ашыга. Ә инде ышану, ышанмау һәр кешенең үз ише. Матур теләкләр теләү, хыялланып алу, үз алдыңа максатлар куюның бер начарлыгы юк бит. Бәлки соннарны сынап караргадыр. Матур даталардан dünya яңалыкларына күшик. Россиянең иң көчле кешеләре 2022 турниры булып узган. Бу ярышларда билгеле инде ватаныбызның бик көчле кешеләре катнашкан. Qayсы поезд тулысынча акыллы транспорт таләпләренә туры килә икән. Әлеге вакыйгалар белән без дөнья яңалыкларын карап танышырбыз. Аны һәр вакытта хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова әзерли.
Гаят зур ташлар, күтәрә алмас штангалар һәм авыр капчыклар. Булар барысы да Россиянең иң көчле кешесе 2022 турнирының кораллары, дирбияләре. Турнирда илебезнең иң көчле кешесе исеменә төрле бәдәнле һәм төрле авырлык категориясендәге спортчылар катнашкан. Ирләр арасында җиңүне Евгений Марков, ә хатын-кызларда Екатерина Зайцева яулаган. Ауыр атлетика буенча 8 тапкыр Россия Федерациясе чемпионы Михаил Кокляев әйтүенчә, ярышларда катнашучылар чыннан да ватаныбызның иң көчле кешеләре. Быелгы турнирны Көч Экстрима Федерациясе Россия хәрбиләренә булышлык йөзеннән үткәргән. Төньяк Башкала метросында яңа буын поезды Балтист үзенең беренче рейсына чыкты, дип хәбәр итә шәһәр хакимиятенең матбугат үзәге. Әлеге поезд Санкт-Петербургка сентябрь айында метрополитенның күчмә составын алыштыру буенча масштаблы программа уңайыннан кайтарылган. Поезд тулысынча акыллы транспорт таләпләренә туры килә. Биредә уңайлы һәм куркынычсыз йөрү өчен киң ишекләр, уңайлы утыргычлар, мөмкинлекләре чикле кешеләргә дигән урыннар, мәгълүмат системасы, тавыш изоляциясе, җилләтү һәм һаваны чистарту каралган. Шәһәр губернаторы Александр Беглов үзенең телеграм-каналында Балтиецның эшкә керүшен атнаның мөһим вакыйгалар исемлегенә керткән. Әлеге модель махсус безнең шәһәр өчен җитештерелде. Хәзерге 950 дәнә Балтиец вагоны белән тәэмин итү заказы Петербург метрополитены тарихында иң зурысы. Ел азагына кадәр депога тагын 8 состав килергә тиеш дип хәбәр итә губернатор. Элек хатын кызның башыннан мамык шәл төшмәгән. Җылы мамык шәл һәр өйдә булгандыр. Модельер Ләйсән Хаҗиева милли стиль белән заманча зәвыклы шәлләр тылсымлый. Стилле заманча шәлләрнең нинди булуын коллегабыз Ләйсән Хоснуллина күреп кайтты. Элеккеге заманнарда хатын-кызларыбыз иңнәренә шундый матур шәлләр ябынып йөрергә яраткан. Әлбәттә, хәзер дә аны ябынып йөрергә була, матур шәлең генә булсын. Менә шундый матур шәл артыннан без модельер Ләйсән Хаҗиева янына килдек. Хәерле көн, Ләйсән. Хәерле көн, Ләйсән. Шуннан дагы безнең әби-бабайлар заманында бик шәл актуаль иде. Мин әле хәтерлим, минем дәгән дәвани бик яратадыр. Әмма дәлек инде замана үзгәрә, 21 гасыр, нәкъ инде ул шәлләрне хәзер стилизация ясыйсым килә минем. Мәсәлән, безгә кирәк була, мин алдым шундый бер трикотаж. Аны озынлыгын үзегез карыйсыз. Мин алдым безгә җиңел булсын өчен, гайлы булсын өчен, күрсәтер өчен 120 см аның барлыгы. Озынлыгы, инде киңлеге 150 см. Трикотаж, ул бер нәрсә, аны эшләтергә кирәк түгел, эшкәртергә. Бер кайда китми, ул бер нишләми, әмма дә ләкин матурчуклары булмый, һәм инде шунсы бар. Без аны ике яклап ясый алабыз. Тагын инде подклад ясасак, ике ягыннан да киярлек була. Менә шушы тукыманы алып, уртасын табабыз. Һәм инде шусы уртадан без берәр 7-8 см киңгә җибәрәбез. Менә шулай дип. Һәм сызабыз. Шулай ук 7-8, мен 7 см алдым. Менә шулай итеп без аны әз генә түгәрәклибез дә. Һәм менә бу конструкцияны кисәбез. Муен тирәсе була шунда. Менә шулай. Һәм инде тагы матуррак, тагы стильдерәк булсын өчен без менә бу тирәгә мин аны хәзер акбур белән сызам. Менә шундый бер шлёвка, застёжка дип әйтсәк тә була, тегеп куябыз. Менә шундый киңлектә. Ике яктан тегеп куйдык. Бу ягын текмибез, чөнки без аныңнан әйләндерәбез. Менә шушы шлёвканы. Сәдәп дип әйтимме, застёжка дип әйтимме, әйме бит. Менә эләктереп куяр өчен башта менә шулай итеп тегеп куябыз. Һәм инде икенче ягындан нәкъ шулай итеп, менә шулай итеп, матур итеп тегеп куябыз. Һәм безнең шәл әзер. Безнең шәл генә түгел, кардиган шикелле булды. Кардиган сымак булды. Шуннан дагы менә инде менә шулай итеп.
10 минут ішінде менә деген шәл әзірде болды. Милли стиль белән зәвыклы һәм матур булыгыз. Жылы, болытлы, құяшлы, яңгырлы, буранлы, көйсіз, йылак, аяз. Кімні тасвирлейсің шул хәтлік Раилні иріңні ме? Йойны хава тұрышын. Хава тұрышын ниндегіне болса да, атмосфера басымы нишік кенә үзгәрсә дә, менә шуларның барысына да зарлана белмичә шөкер итеп яшәргә өйрәнәсе иде. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Ирка таныштырам. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы, җепшек кар явачак, 5 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршаллы Алабугада сүрән көн температура 6 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы 8 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта явым-төшемнәр көтелми 6 градус салкын. Көньяк көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә юеш кар явачак 2 градуска кадәр суыта. Чистая Нурлатмадышта болытлы, явым-төшемнәр 4 градус салкын. Җил көнбатыштан уртача тизлектә, алдагы көннәрдә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Мәркәзебез Казанда болытлы, явым-төшемнәр көтелә, температура көндез 2-4 градус салкын. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Көннәрегез куанычлы үтсен. Безнең кавым дип исемләнгән татар мәдәнияте үзәкләренең 3нче онлайн фестивале булып узды. Фестивальгә 100гә якын эш килгән, жюри 4 номинация буенча килгән эшләрне, видеоларны һәм язмаларны бәяләп җиңүчеләрне билгеләде. Татар телебезне, гырыф-гадәтләребезне, милли ашларыбызны, үрнәк булырдай сыйфатларыбызны саплап, аларны түкми, чәчми, яшь буынга тапшыру бу әлеге фестивальнең максаты. Максатларга ирешергә язсын. Казан кооператив институтында татар мәдәнияте үзәге 2019 елда ачыла. Шул көннән башлап ул татар телен, әдәбиятын, мәдәниятын саклау буенча тәҗрибә уртаклашу урынына үрелә. Бүген монда безнең кавым дип аталган татар мәдәнияте үзәкләре фестивале уза. Казан кооператив институтында 3нче тапкыр уздырылган безнең кавым татар мәдәни үзәкләре фестиваленең быел да географиясе шактый зур. Алар Татарстан районнары һәм Казан каласыннан гына түгел, Төркиядән, Россия төбәкләреннән дә килгән. Мулина белән җипләгән чилген түбәнтәй, аны бездә әйтәләр инде үзебез телдә сырлап ясалган, димәк, монда тегеп бүлгеләп ясалган түбәнтәй. Данлыклы Барда түбәтәе, колфак, шулпылар, колак алкалары, келәмнәр. Барда районының Рәшит Яхфаров исемен йөрткән Күчтәнти авылыннан китерелгән экспонатлар бу. Быел алар 2 номинациядә көчләрен сынаган. Беренчесе Кемул татар, алдынгы татар дип үзебезнең якташыбыз фольклорчы галим Рәшит Яхфаров турында яздым мин статьяны матур иттереп. Һәм инде ул призлы урын алган дип уйлыйм инде. Монда чакыргыз. Һәм дә икенче номинациясе халык милли музей дигән номинациядә катнашкан идем. Анда безнең Барда районының үзәгендә урнашкан туган якны өйрәнү музее, халык музееннан күтәрелгән экспонатлар алып килдем. Фестиваль төрле буын вәкилләрен, төрле һөнәр ияләрен берләштерә. 4 номинациядә 100гә якын эш килә. Менә без фестиваль аша үзебезнең татар халкыбызны камил милләт итеп күрсәтәсебез килде. Иң беренче татар халкы үзенең шәхесләрен күрсәтеп үзенең бөеклеген белдерә ала. Беренче номинация безнең Кемул татар дип атала, шәхесләр сәхифәсе. Икенчесе гырыф-гадәтләребез. Без үзебезнең гырыф-гадәтләребезне киләчәк буыннарыбызга җиткерергә тиешбез. Өченче номинация ул безнең мәдәни үзәкләр, музейлар, анда инде без үзебезнең телебезне дә, динебезне дә, гомумән барлыгыбызны белдерә алабыз. Дүртенчесе безнең татар халык ашлары һәм аны культура, аны күрсәтә белү дә кирәк татар халык ашларын. Шулай бит.
Әбу Балташ районы Сәрдік ауылы клубының үлгі фольклор ансамблі фестивальда әуін суғы юласы белән катнашалар. Коллективның жетәкчесе Райхана Низамова аны каенасыннан өйрәнгән. Фестивальда безнең кавым фестивалендә катнашкан идек әрәпә җыю юласы белән. Шулай ук бәйрәмнәр сайын инде казмәләре, төрле аулагыйдагы уеннар, менә шуларны күрсәтеп, балаларга да алдында чыгыш ясыйбыз, балаларга өйрәтергә тырышабыз, инде шушыны мирас итеп калдырырга тырышабыз, шушы коллектив белән эшләп инде ынтылмасын дип өйрәнәбез шушы йолаларны, олырак кешеләрдән нәрсәләрдә булса өйрәнеп калырга һәм яшь буынга күрсәтергә, тапшырырга тырышабыз. Фестивальдә мәдәният йортлары, ансамбльләр, музейлар гына түгел, мәктәп коллективлары да актив булды. Мәктәптә балалар белән эшләүдән тыш без төрле чаралар үткәрәбез. Һәм бүген дә менә шуның мисалы, без бу фестивальгә җибәргән идек Әнвәр абый Хәйруллин турында материал. Һәм ул материалыбыз белән без менә бүген монда аларга ошаган һәм безне чакырдылар. Менә бүген безнең күргәзмәбез дә бар. Гөлсинә Нуриева Сарман районы Җәлил бистәсеннән гаиләсе белән килгән. Фестивальдә аш-су пешерү традицияләрен ардан да яхшырак тәкъдим итүче булмаган. Милли ашлардан пешерәбез гүбәдия инде бу татар халкының борынгы ризыгы. Эш-пишмак, пәрәмәч, чәкчәк, бавырсак, пәхләвә, урама. Менә безнең милли ризыкларыбыз пешергән. Бөтенесе дә өстәлдә, аларның бөтенесен дә алып килдек сезгә. Мәктәптә генә түгел, семьяда дагы балаларыбызны милли рухта тәрбияләргә, гореф-гадәтләребезне сакларга, аны киләчәктә дәвам итәргә тырышабыз. Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәге җитәкчесе Флора Абдуллина мондый үзәкләр татарның милли кодын саклаучылардай. Безнең кавым фестиваленең дә бу юнәлештә роле зур. Мексикада 22 ноябрьдә мариачи халык музыкантлары көне билгеләп үтелә икән. Нәкъ шул ук көнне мексикалыларның католиклары изге Сицилия көнендә бәйрәм итә. Әлеге бәйрәмнәрнең үзара бәйләнеше һәм үзенчәлекләре турында кызык дөнья сәхифәсендә. Гөлинә Рәхимит, сүз сиңа. Buenas tardes, cuerdas televidentes. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген, ягъни 22 ноябрь көнне Мексикада мариачи көне билгеләп үтелә. А католикларда изге Сицилия көне икән. Бу изге һәм музыкантларны нәрсә бәйли соң диярсез? Бар да гади. Сицилия арфа һәм кларнетта уйнаган. Тәңрене һәм музыканы бер тигез яраткан диләр. Шуңа да Мексиканың халык музыкасына битараф булмаучылар аны үзләренең талисманы изгесе итеп билгеләгән. Бәйрәм көне илнең барлык мариачилары Гарибальди мәйданында җыелыша. Өсләрендә тар чалбар, башларында самбреро, кулларында аян кораллары булыр. Милли серенадаларны башкарганчы изге Сицилия сыны белән йөреш үткәрелә. Аңа бергәләп күз салыйк. Мариачи ансамбльләре гадәттә 8-9 кешедән тора. Бу кирәкле музыка уен кораллары саны белән бәйле. Скрипка, гади гитара, бәрмә һәм тын инструментларыннан кала ансамбльдә хронита дип аталучы кечкенә гитара һәм гитаррон атамалы зур бас гитара булырга тиеш. Изге Сицилия сыны белән йөреш тәмамлангач, чын мәгънәсендә музыкаль бәйрәм башлана. Йөзләгән ансамбль үзләренең яраткан серенадаларын башкара. Бу көнне Гарибальди мәйданы бер мизелгә дә тынмый. Ошаган мариачи ансамбль янына килеп, үзегез теләгән җирне сорап уйната аласыз. Бүген каршы килүче булмас. Ә менә башка көннәрдә мондый йомыш теләүле. Мариачиларны туган көннәргә, туйларга, бала чукындырганда һәм хәтта тәкъдим ясаганда да чакыралар икән.
Mariachi ансамбльләрендә хатын-кызларда була. Һәр елны алар арасында бәйге үтә. Бу безнең Сабантуй гүзәллеге бигрәк чара. Солларны сайлап алу билгеләре көчле тавыш, туган телне камил белү, күңелнең һәр кылын селкетүче каз тәннәрен чыгаручы моң һәм матур милли костюм. Җиңүче ханым туташка Эмбачадора Mariachi del Una, ягъни ел Mariachi илчесе исеме бирелә. Мексика халкында кызыклы бер мәкаль бар. Без кунакларга бер очракта гына рәхмәтле. Ул да булса, үз вакыты өйләренә кайтып китеп безгә җиңел суларга биргәннәре өчен. Бик кыю, әмма дөрес сүзләр бит ул. Шуңа күрә Мексикадан кабат Татарстаныбызга әйләнеп кайттык һәм бүгенгә саулашык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, рәхмәт яусын, ярый әле син бар. Бүтән дөньяны иңләп буйлап йөрергә. Менә табышмак, уйлап кара. Сез дә булышыгыз. Бер күтәрәм йорт, эше тулы яссы кырт. Файдасының шиге юк. Әлбәттә, кабак. Шугылай тиз белдең Соң әле. менә монда язылган Ризда Хөсәйнова кабактан бик тәмле ризык пешерәчәк дигән. Карап та өлгергән. Тапшыруыбызның тәмле булсын сәхифәсен игътибар белән карап, рецептын истә калдырыйк. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүген кабактан запеканка ясарбыз, Алла бирса. Аның өчен безгә кабак кирәк булыр, тауык ите. Итен инде сыр ите алсагыз да ярый. Мин бүген шулай тауык итеннән фарш ясадым. Йомырка, кишер, суган, сыр, томат пастасы, каймак, яшел тәмләткечләр һәм инде теләк кирәк булачак. Кабакны телемләргә турап, пергамент куеп, менә шулай итеп мичкә куйдым 15-20 минутка. Ул минем пешә тора. Мин инде ул арада кишер белән суганны кыздыра торырмын, Алла бирса. Табага май салдым. Һәм инде без аны кыздырырга куябыз. Суганны инде шулай ваклап турыйбыз. Менә шулай суган белән кишерне кыздырабыз. Әзер фаршыбызга 2 кашык томат пастасы истибез. Туз салабыз. Бурыч истибез. 2 тырнак сарымсак салып җибәрәбез. Һәм инде аны әйбәтләп болгатабыз. Кыздырылган кишер белән суганны бер кат иттереп, хәзер әзер савытыбызга җәябез. Менә шулай. Хәзер инде аның өстенә без фаршыбызны җәябез. Фаршыбыз өстенә әзрәк кенә паприка сибеп җибәрәбез. Мичкә пешкән кабакның өстенә әз генә бал сибеп куйсагыз мичкә, ул тагын да тәмле һәм файдалы була. Без аны хәзер пюре рәвешенә кертәбез. Хәзер инде пюребезне
фарш өстенә салабыз. Әзрәк суытсак таяры инде. Әзгенә тыз сибеп җибәрик әле өстенә. Борыш тастык. Безгә хәзер өстенә салырга бераз генә соус кирәк була. Мин инде бер бал кашыгы шамасы шулай бер йомырка ысытам. Сырны эре угыштан усак таярый, два угыштан да. Хәзер инде запеканкабызның өстенә җәябез. Шулай. Кызган мичкә ярты сәгатькә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Субханалла, шундый алтын су төскә кереп пеште ризыгыбыз. Менә хөрмәтле тамашачыларым, кабак запеканкасы безнең әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Шундый тәмле ризыклар белән гаиләгезне сыйларга Ходай Тәгалә насыйп итсен. Исән сау булыйк. Тамақ ялғады, қазір іш турында сөйлесек те була. Бізге қонаққа Абдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрының актрисасы, шулай ук Татарстанның ат казаган артисты Алсу Фәйзуллина белән һәм журналист, драматург Айдар Әхмәдиев килде. Саумысыз, хош келдегез. Сәламлыйбыз сезне. Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Театр гөрлиме? Гөрли, Аллага шөкер, кайтып кергәндә юк өйгә. Ромео и Джульеттада бик усал иттереп уйнадың, хәтта куркып утырдым. Шул хәл мәйтәм, карал мәйтәм, ике гаиләнең бер-берсенә карата дошманлыгы ничек менә артистларда шагыла күренә икән дип хәтта урындыкка тотынып утырдым. Монсы инде үткән премьералар белән котлау, хәзер нәрсәгә әзерләнә театр һәм нәрсә белән яши? Әлеге вакытта без һөнәр фестиваленә әзерләнәбез. Ул да булса, ул безнең 5 декабрьдән 11 декабрьгә кадәр узачак ул чара. Ашыклык кертигәле һөнәр фестивале 2009 елдан бирле инде Валескар Камал инициативасы белән башланып китте. 2019 елда Кариев театры кысаларында безнең бинада үтә инде ул. Быел һөнәр фестивале нәрсә белән шаккат торачак? Кайсы ил шәһәрләрдән нинди спектакльләр көтә безнең Татарстан һәм Казан тамашачысы? Безнең чит төбәкләрдән дә киләчәкләр. Ул да булса Санкт-Петербург шәһәреннән, Чиләбедән һәм дә Владимирдан өлкәләреннән театрларны без көтеп торабыз. Менә ничә ел бара ул, ниндидер үзгәрешләр бармы оештыруда, бәлки? Үзгәрешләр бар. Быелгы елга кадәр 35 яшькә кадәр иде безнең режиссерларның яшь Шиге, әйе. Хәзер пенсияны арттырган кебек арттырдыгызмы яки киметтегезме? Арттырдык. Безнең хәзер 40 яшькә кадәрге режиссерлар катнаша ала. Үзләрен яшь дип саныйлар, димәк. Әйе. Шушы гомумән чакырылган кунаклардан кала, шушы үзләрен яшь дип санаучы режиссерларның спектакльләреннән кала, тагын нәрсәсе белән кызыклы һөнәр фестивале? Нәрсә дип әйтә аласың, Айдар? Һөнәр фестивален без яңа премьера белән башлап җибәрәчәкбез. Ул да булса Рөстәм Кутуйның, гафу итегез, Гадел Кутуйның Рөстәм маҗаралары повесте буенча инсценировка. Инсценировка ясый, Рөстәм белән Гаделне дә берләштергәнсез. Без аларның хәтта икесен дә, Рөстәм Кутуйны һәм Гадел Кутуйны афишага да керттек. Чөнки без повесттан кала әле Гадел Кутуйның баласы Рөстәм Кутуйның шулай ук хатирәләрен дә керттек. Ягъни без аны тәгә илһам чыганага кебек кулландык инде, кая бер детальләрне шуннан алып. Һәм гомумән бит инде Гадел Кутуй гомер буе баласын сагынып фронтка киткән булган бит инде. Һәм шулай ук Рөстәм дә Кутуй гомер буе менә шу әтисен сагынып яшәгән, хәтта повестен дә рус теленә тәрҗемә иткән. Һәм без уйлап тордык та режиссер белән әйдәгез, әйтәм, кертик әле без аны афишага икесен дә
Афишада булса да бергә булсыннар, әти белән бала, шулай итеп безнең Гадел Кутуй һәм Рөстәм Кутуй, Рөстәм маҗаралары дип атала инде. Афәрин. Ни өчен инсценировкадан башларга булдың? Айдар, бу зур драматургияга аяк басу теләгеме? Шулай әкрен-әкрен генә яки артык тыйнаклыкмы, яки башта әле шул драматургияны өйрәнеп карыйсы килә теләгеме? Әлбәттә, драматургияны өйрәнеп каласы да инде моңа кадәр бик зур тәҗрибәм юк инде минем. Мәсәлән, шул Миләүшә Хәйруллина белән без бергә опера язган идек, мин дә о чиракта либретист буларак эшләдем. Хәзер инде әкренләп инде менә шулай итеп театрга аяк басам. Кәриф театрында бу минем икенче эшем. Моңа кадәр без Тимур Кулов режиссер белән махсус менә Нурәхмәт Абыйсафин өчен аның юбилеена без Арыну исемле пьеса язган идек һәм аны быел январьда куйдык, январьда. Рөстәм маҗаралар минем икенче эшем булачак инде. Агымдан фестивальгә күп спектакльләр кертелдеме? Күләме нинди? Күләме 19 спектакль күрсәтеләчәк. 15 театр коллективыннан, һәм дә 9 площадкада дип әйтгәндә. Иңнәрен әйтеп нисезбе? Спектакльләрнең ул да булса безнең үзебезнең театр тәкъдим иткән спектакльләрне сезгә әйтеп китәм. Беренчедән ул безнең премьерабыз Рөстәм маҗаралары. Үзең катнашасызмы? Юк. Гөлчәчәк премьерасы әле күптән түгел узды. Шуннан соң безнең Ромео и Джульетта премьера. Һәм дә ислам динен кабул итүгә 1100 еллыгына махсус куелган спектакль Йосыф спектакле булачак. Сезнең театрда гына 4 спектакль. Безнең спектакль. Ялгышмасам, син аларның өчесендә катнашасың, шулай бит? Яки икесендә генәме? Анысы сер булып калсын. Килгәч белерләр. Килгәч белерсез, аңлашылды. Айдар, кем режиссер һәм үзең менә куелышта катнашасыңмы, яки режиссер синең белән очрашып тормыймы? Син инде яздың, җитәр, безгә кумачакны һәр без эшлибез диме? Гомумән драматург шулай эшли бит инде, аны кертмиләр сәхнәгә, репетицияларга бу бит инде тыелган җир. Ләкин бу чиракта алай түгел, Тимур Кулов спектакльнең режиссеры гомумән драматург белән тыгыз бәйләнештә эшләргә ярата, шуңа күрә мондый практика юк. Идея язып, алып килеп, анысы да бар инде, әлбәттә, син язасың, ул 1000 тапкыр үзгәртелә, репетицияларда, анда этюд метод белән кулланып, ниндидер яңа сәхнәләр барлыкка килә, шул ук вакытта язып алырга кирәк режиссер аркасыннан, аннары без аны сөйләшәбез, бәхәсләшәбез, шулай итеп, шуңа күрә бу шундый теге процесс дип әйтик инде. Илһам чыганагын нәрсәдән табасыз? Миңа шундый сорау бирәсез, сез буш вакытыгызда нәрсә белән шөгыльләнергә яратасыз дип. Мин җавап бирәм. Мин йокларга яратам. Шуңа күрә илһам чыганагы ял иткән кешедә генә. Нәкъ шулай. Буш вакыт булса, буш вакыт булса. Булса әгәр, монда сүз булса, әйе. Айдар, Алсу, рәхмәт сезгә. Беренчедән фестивальне ачучы премьерагыз гүрләп булсын. Нәрсә генә дисәк тә, ул Рөстәм маҗаралары белән безнең буын бөтенебез үстек, яттан беләбез диярлек. Үзебез дә шул маҗараларда һәр вакыт катнашырга телидек. Фестиваль гүрләсен, димәк, 5 декабрьдән башлап 15-нә кадәр, 11-нә кадәр, менә 6 көн дәвамында сезне Казан шәһәренең театрларында һөнәр фестиваленең спектакльләрен карарга чакырып калабыз, хөрмәтле тамашачылар. Яшел Үзән районы Нырлат авылында яшәүче Гөлсинә ханым Йосыпова бар күңелем биреп бик яратып башкара торган эше тегүчелек белән шөгыльләнә. Мактауга лаек гамәл. Тегүчесе кем икән? Ул аны үзе теккән. Алдагы сюжет Гөлсинә ханымга багышлана. Тынычлык өчен генә утырам. Акча өчен дә утырмыйм. Бирәләр, рәхмәт, акчасын да бирәләр. Үзем әйткәннән дә артыгын да биреп китәләр. Не только үзем әйткән генә, артыгын да биреп китәләр. Эшемнән бик канәгать булалар инде. Эшемне эшлим инде мин, чтобы менә кеше сине кисен. Менә бу күлмәкләрне мин примерка ясап кайттым. Хәзер тегәм, яннары нигәндә шул алып барып күлмәкне өсләренә кидертеп һәрберсен үзем карыйм. Әти-әнисеннән килгән сәләт бу Гөлсинә апаның. Шулай кереп, утырып, рәхәтләнеп, җаныма тынычлык алам ди ул. Безнең әти бик каты аяк киемнәре тегә торган ия. Безгә ул иске сумкалардан сандаллар ул вакытта булмай, мин 49 ел булгач, безгә бик авыр җилләр эләкте. Саман туена барасы килә, аякка жук, олырга да жук ул вакытта. Әти иске сумкалардан
дермантиннардан сандал тегіп бередір е. Мен шуң біле бар. Күлмәк нешлейбіз? Әне айта, қызым қазір тегебіз. Әне ескі күлмәклеріні ола, бізге выкрик ясап бере. Әкірің, қызым сен туры жерлері өзіңтік. Менің әтиде де, әнейде де бар шығылып. Гүлсина апа 7 бала арасында 5-шісі болып дүнияға ауаз сала. Туғаннары білән аралашып яшейбіз, ілімтәбіз нұқты ол. 8 сыйныфны бітіріп, кешкі мектепке оқырға кірі. Һәм фермада сыйыр сауучы болып эшли ул. Инде яшь кызның күңеле шәһәргә тарта. Барып күреп кайтасы килә. Һәм уйлый да, сүзендә торып, җыена да китә. 2 жыл тегүчләр училищесын 42-нче училищены укыдым. Аннан соң шәһәрдә каласым килмәде, шәһәр жоратмадым. Менә һаман авыл тартты үземне. Инде кайтарга булдым авылга. Җибәрмиләр. Проблема ясыйлар инде, диплом бермиләр. Хәзер мин инде мәктәп юк, Зиндулга кайтам шәһәремә. Онда кайттым, фабрикага мастер итеп куялар. Мин мәле бер нинди нәмәсем булмагачтын, нәрсә эшлим әле онда дип. Юк, мәйтәм, мин Нурлатка кайтам, безнең онда Нурлатта ательге бар мәйтәм. Мин шунда кайтам. Ярар. Дипломны бермәделәр, мин шу кеш 1970 елның 27 августыннан монда эшләргә тотындым. 17 ел 5-нче разрядлы бұрып қойшы болып эшли. Кызлар белән бик тату, күңелле эшләдек. Балалар үскәндә аларга да вакыт бүлүе җайлы иде ди. Тора-бара һөнәрендә алыштыра. Авыл хуҗалыгы курсларын үтеп, ырлык инспекциясендә эшли. Ире Вәрис белән 2 балага гомер бүләк итәләр һәм иренең сеңлесенең 2 баласын алып үстерәләр. Варис абый бик тырыш, акыллы кеше, бер-берсен аңлап яшиләр. 21 май хәзер кылтан төшәбезендә нидән Нурлат кылгыннан иртәгесен миңа кирәк нигә Урыспагага концерт куеп җөрдем әле мин. Мин биергә бик стоим. Җырларга хәтле түгел, но биергә бик стоим. Яшәгәндә ансамбльдә җөрдем, монда Ромашка ансамбле. Инде аннары шуннан кайттык та Венерага әйтәм, мәйтәм, иртәгә мәйтәм, миңа бии торган костюмнарым авылдан да, Малвайнадан мәйтәм, оларнап киләсе. Хәзер ди, Вәрискә әйтәбез ди. Хәзер безнең белән кайтып киләдер инде ул да. Вәрискә әйтә Венера. Иртәгә ди Гөлсинәгә ди иртә белән или хәзер кичме ди. Соңында мәйтәм хәзер дим, әниләр белән уйлар. Иртүктә барып киләбез ди Вәрис әйтә. 5тә мин киләм ди, Венералар җанына килде дә кычкыртты. Шу кич киттек инде барып Малвинадан костюмнарны алып кайттык. Әнинең инде без мәктәптән китеп әнинең аптыраганына шок катасың. Мәйтәм, көтү курга чыккан, тизрәк кирде минем белән, кызым ни булды? Әни мәйтәм бер ни дә булмады, костюмнарны алырга кайттым, бию костюмнарым монда битим. Олыгына булса жарар диде. Ну, ишендән дә барып уйкы алды тегенең. Иртә таңнан җөргәч. Менә шуннан танышып киттек, 4 ай җөрдек. 21 сентябрьдә өйләнештек. Мә, бар. Авырлык китермәде, гел акчалыш эшләде, кыенлык күрмәгән, гел мактыйсың мона килеп тора. Калфак оешканнан соң Гөлсина апага мөрәҗәгать итәргә туры килде. Беренче мөрәҗәгать иттек, костюмнар тегеп бирә алмассың икән Гөлсина апа безнең оешмага дип. Шуннан инде үзендә чакырдык, чөнки ул ательеда эшләгәндә безнең Нурлат мәдәният йортында оешкан Ромашка ансамблена җөрде. Биеделәр, җырладылар ул ателье кызлары. Гөлсина апа инде алар арасында иң әйтәм шундый якты йолдыз шикелле иде. Белмәгән эше юк. Рәхәт чакларда булды, кыен чакларда булды. Кышкырып җыламадык, чыгып кешегә кышкырмадык, кешегә зарланмадым. Бер вакытта да минем бүтән нәрсә эштә булды. Эштә булды барсы да. Ирем белән нисәмдә мин бер вакытта да әнигә дә барып әйтмәдем. Моңа иленә барып, мин әнигә зарланмадым. Туганнарга да зарланмадым, аларга да урлык китермин дидем. Шулай булып яшәдем. 72 яшенә җиттем. Аллага шөкер. Кешегә дә файдам тияр дип ышанып җөрим инде. Мәйтәм, рәхмәт сүзләре коткарып җөридер мине, авырулардан да тирилеп китәм бит менә. Аллага шөкер. Менә шундый инде ул, киң күңелле Гөлсина апа. Манзара тапшыру өчен Яшелүзән районы Нурлат авылыннан Динә Саттарова, Андрей Косинский. Элек хатын кызның башыннан мамык шәл төшмәгән. Җылы мамык шәл һәр өйдә булгандыр. Модельер Ләйсән Хаҗиева милли стиль белән заманча зәвыклы шәлләр тылсымлый. Стилле
zaman şәшәлләрнең нинди булуын коллегабыз Ләйсән Хыснуллина күреп кайтты. Элеккеге заманнарда хатын-кызларыбыз иңнәренә шундый матур шәлләр ябынып йөрергә яраткан. Әлбәттә, хәзер дә аны ябынып йөрергә була, матур шәлең генә булсын. Менә шундый матур шәл артыннан без модельер Ләйсән Хаҗиева янына килдек. Хәерле көн, Ләйсән. Хәерле көн, Ләйсән. Шуннан да безнең әби-бабайлар заманында бик шәл актуаль иде. Мин әле хәтерлим, минем дәгән дәвани бик яратадыр. Әмма дәләк инде замана үзгәрә, 21-нче гасыр, нәкъ инде ул шәлләрне хәзер стилизация ясыйсым килә минем. Мәсәлән, безгә кирәк була, мин алдым шундый бер трикотаж. Аны озынлыгын үзегез карыйсыз. Мин алдым безгә җиңел булсын өчен, гайлы булсын өчен, күрсәтер өчен 120 см аның барлыгы. Озынлыгы, инде киңлеге 150 см. Трикотаж ул бер нәрсә, аны эшләтергә кирәк түгел, эшкәртергә. Бер кайда китми, ул бер нишләми, әмма дә ләкин матурчуклары булмый, һәм инде шунысы бар. Без аны ике яклап ясый алабыз. Тагын инде подклад ясасак, ике ягыннан да киярлек була. Менә шушы тукыманы алып, уртасын табабыз. Һәм инде шушы уртадан без берәр 7-8 см киңгә җибәрәбез. Шулай дип. Һәм сызабыз. Шулай ук 7-8, мен 7 см алдым. Менә шулай итеп без аны әз генә түгәрәклибез дә. Һәм менә бу конструкцияны кисәбез. Муен тирәсе була шунда. Менә шулай. Һәм инде тагы матуррак, тагы стильдерәк булсын өчен без менә бу тирәгә, мин аны хәзер ак бур белән сызам. Менә шундый бер шлёвка, застёжка дип әйтсәк тә була, тегеп куябыз менә шундый киңлектә. Ике яктан тегеп куйдык. Бу ягын текмибез, чөнки без аныңнан әйләндерәбез менә шушы шлёвканы. Сәдәп дип әйтимме, застёжка дип әйтимме, әйме бит. Менә эләктереп куяр өчен башта менә шулай итеп тегеп куябыз. Һәм инде икенче ягындан нәкъ шулай итеп, менә шулай итеп, матур итеп тегеп куябыз. Һәм безнең шәл әзер. Безнең шәлгенә түгел, кардиган шикелле булды. Кардиган сымак булды. Шуннан да менә инде менә шулай итеп 10 минут эчендә менә дигән шәл әзердә булды. Милли стиль белән зәвыклы һәм матур булыгыз. Безнең кавым дип исемләнгән татар мәдәнияте үзәкләренең 3нче онлайн фестивале булып узды. Фестивальгә 100гә якын эш килгән, жюри 4 номинация буенча килгән эшләрне, видеоларны һәм язмаларны бәяләп җиңүчеләрне билгеләде. Татар телебезне, гырыф-гадәтләребезне, милли ашларыбызны, үрнәк булырдай сыйфатларыбызны саплап, аларны түкми, чәчми, яшь буынга тапшыру бу әлеге фестивальнең максаты. Максатларга ирешергә язсын. Казан кооператив институтында татар мәдәнияте үзәге 2019 елда ачыла. Шул көннән башлап ул татар телен, әдәбиятын, мәдәниятен саклау буенча тәҗрибә уртаклашу урынына үрелә. Бүген монда безнең кавым дип аталган татар мәдәнияте үзәкләре фестивале уза. Казан кооператив институтында 3нче тапкыр уздырылган безнең кавым татар мәдәни үзәкләре фестиваленең быел да географиясе шактый зур. Алар Татарстан районнары һәм Казан каласыннан гына түгел, Төркиядән, Россия төбәкләреннән дә килгән. Мулина белән җипләгәнчелеген түбәнтәй, аны бездә әйтәләр инде үзебез телдә сырлап ясалган, димәк, монда тегеп бүлгеләп ясалган түбәнтәй. Данлыклы Барда түбәтәе, колфак, шулпылар, колак алкалары, келәмнәр. Барда районының Рәшит Яхфаров исемен йөрткән Күчтәнти авылыннан китерелгән экспонатлар бу. Быел алар 2 номинациядә көчләрен сынаган. Беренчесе Кемул татар, алдынгы татар дип үзебезнең якташыбыз фольклорчы галим Рәшит Яхфаров турында яздым мин статьяны матур итеп. Һәм инде ул призлы урын алган дип уйлыйм инде.
мында чакыргыз. Һәм дә икенче номинациясе халык милли музей дигән номинацияда катнашкан идем. Анда безнең Барда районының үзәгендә урнашкан туган якны өйрәнү музее, халык музееннан күтәрелгән шәй экспонатлар алып килдем. Фестиваль төрле буын вәкилләрен, төрле һөнәр ияләрен берләштерә. 4 номинациядә 100-гә якын эш килә. Менә без фестиваль аша үзебезнең татар халкыбызны камил милләт итеп күрсәтәсебез килде. Иң беренче татар халкы үзенең шәхесләрен күрсәтеп үзенең бөеклеген белдерә ала. Беренче номинация безнең кем ул татар дип атала, шәхесләр сәхифәсе. Икенчесе гореф-гадәтләребез. Без үзебезнең гореф-гадәтләребезне киләчәк буыннарыбызга җиткерергә тиешбез. Өченче номинация ул безнең мәдәни үзәкләр, музейлар, анда инде без үзебезнең телебезне дә, динебезне дә, гомумән барлыгыбызны белдерә алабыз. Дүртенчесе безнең татар халык ашлары һәм аны культура, аны күрсәтә белү дә кирәк татар халык ашларын. Шулай бит. Уйнатасың, җырлатасың, яшь күргән юлатасың. Уйнатасың, җырлатасың, яшь күргән юлатасың. Әбу Балташ районы Сәрдек авылы клубының өлгө фольклор ансамбле фестивальдә әвен сугы юласы белән катнашалар. Коллективның җитәкчесе Райхана Низамова аны каянасыннан өйрәнгән. Фестивальдә безнең кавым фестивалендә катнашкан идек әрәпә җыю юласы белән. Шулай ук бәйрәмнәр саен инде Козмәләре, төрле аулагыйдагы уеннар, менә шуларны күрсәтеп, балаларга да алдында чыгыш ясыйбыз, балаларга өйрәтергә тырышабыз, инде шушыны мирас итеп калдырырга тырышабыз, шушы коллектив белән эшләп инде ынтылмасын, өйрәнәбез шушы йолаларны, олырак кешеләрдән нәрсәләрдә булса өйрәнеп калырга һәм яшь буынга күрсәтергә, тапшырырга тырышабыз. Фестивальдә мәдәният йортлары, ансамбльләр, музейлар гына түгел, мәктәп коллективлары да актив булды. Мәктәптә балалар белән эшләүдән тыш без төрле чаралар үткәрәбез. Һәм бүген дә менә шуның мисалы без бу фестивальгә җибәргән идек Әнвәр абый Хәйруллин турында материал. Һәм ул материалыбыз белән без менә бүген монда аларга ошаган һәм безне чакырдылар. Менә бүген безнең күргәзмәбез дә бар. Гөлсинә Нуриева Сарман районы Җәлил бистәсеннән гаиләсе белән килгән. Фестивальдә аш-су пешерү традицияләрен ардан да яхшырак тәкъдим итүче булмаган. Милли ашлардан пешерәбез гүбәдия инде бу татар халкының борынгы ризыгы. Эш пишмак, пәрәмәч, чәкчәк, бавырсак, пәхләвә, урама, менә безнең милли ризыкларыбыз пешергән бөтенесе дә өстәлдә, аларның бөтенесен дә алып килдек сезгә. Мәктәптә генә түгел, семьяда да балаларыбызны милли рухта тәрбияләргә, гореф-гадәтләребезне сакларга, аны киләчәктә дәвам итәргә тырышабыз. Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәге җитәкчесе Флора Абдуллина мондый үзәкләр татарның милли кодын саклаучылар. Безнең кавым фестиваленең дә бу юнәлештә роле зур. Егерме ел буена Яңа Гасыр телерадио компаниясы эфирда. Яңа Гасыр телеканалы татарларның бай мәдәниятле бердәм халык булуын бөтен дөньяга таныта. Телеканалның бай тарихын искә алып, алдагы сәхифәне бергәләп карыйк. 20 ел Яңа Гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2007 елның 22 ноябрендә Казанның 159 лицейы белән Арча районы лесхоз урта мәктәбе Россиянең иң яхшы 10 мәктәбе исемлегенә керде. 2013 елның бу көннәрендә Казан мэры Илсур Метшин Бөтен дөнья берләшкән шәһәрләр һәм җирле хакимиятләр оешмасының рәистәше итеп сайланды. 3 ел узгач Татарстан энергия нәтиҗәлелеге буенча халыкара форумда катнашты. 5 елдан соң Казан Оргсинтез 60 еллыгын билгеләп узды. 2021 елның 22 ноябрендә М7 автомобиль юлының бездәге өлешен тантаналы төстә ачып җибәрделәр.
Буа районы Янтуған ауылында туып үскен, хәзерге вакытта Яшел Үзән шәһәрендә яшәүче рәссам Илгиз Исхаковның аз гына вакыты булдымы, ул кулына пумала ала. Аның рәсемнәрендә авыл йортлары, авыл күренешләре. Бөтен авылда туып үскән рәссамнар кебек, ул да үзенең туган авылына, туган җиренә, туган республикасына гашыйк. Кичкенәдән мәктәптә укыганда ук кулына пумала, карандаш, буяу алып, үзенең күргәннәрен кәгазь битенә төшерергә ярата ул. Әнием укытучы, рәсем ясарга оста. Бу сәләт аңардан да күчкәндер мәгәен. Шулай ук миндәге сәләтне күреп, үстерергә юнәлеш биргәннәр өчен үземне укыткан укытучыларыма да рәхмәтле минди Илгиз Исхаков. Буа районы Янтуган авылында туып үскән, хәзерге вакытта Яшел Үзән шәһәрендә яши. Төп эшеннән тыш, әз генә буш вакыты булдымы, кулына пумала ала. Яратып ясайм, ошый миңа ул рәсем ясаулар. Күбесенчә инде үземнең авыл күренешен ясайм, авыл күренеше шуй яшь вакытларны искә төшерәм. Комбайнда нәти белән эшләгәннәр, мәчетне яңа мәчет ясадылар авылда, шуның күренешен ясадым. Армиядә хезмәт иткән вакытларны ясадым инде шулай итеп. Күбесенчә шундый шөгыльләнәм шул эш белән инде. Илгиз Буада сәнгать юнәлешендә белем алып, укуын Казанда дәвам итәргә тели. Тик язмышаны башка юнәлешкә җибәрә. Рәсем ясау яраткан шөгыле булып кала. Аның рәсемнәре арасында авыл күренешләре, авыл йортлары, без атлап үткән авыл сукмаклары. Ада һәр нәрсә таныш, һәр нәрсә якын. Хәтта рәсемнәрендә йортлардан чыккан, мөрҗәдән чыккан төтеннәргә хәтле безнеке, үзебезнеке. Якташлары, авылдашлары аның белән горурланалар. Ә Илгизнең хыялы киләчәктә зур залларда үзенең күргәзмәләрен оештыру. Мексикада 22 ноябрьдә мариачи халык музыкантлары көне билгеләп үтелә икән. Нәкъ шул ук көнне мексикалыларның католиклары изге Сицилия көнендә бәйрәм итә. Әлеге бәйрәмнәрнең үзара бәйләнеше һәм үзенчәлекләре турында кызык дөнья сәхифәсендә. Гөлинә Рәхимит, сүз сиңа. Buenas tardes, cuerdes televidentes. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген, ягъни 22 ноябрь көнне Мексикада мариачи көне билгеләп үтелә. Ә католикларда изге Сицилия көне икән. Бу изге һәм музыкантларны нәрсә бәйли соң диярсез? Бар да гади. Сицилия арфа һәм кларнетта уйнаган. Тәңрене һәм музыканы бер тигез яраткан диләр. Шуңа да Мексиканың халык музыкасына битараф булмаучылар аны үзләренең талисманы изгесе итеп билгеләгән. Бәйрәм көне илнең барлык мариачилары Гарибальди мәйданында җыелыша. Өсләрендә тар шалбар, башларында самбреро, кулларында аян кыралары булыр. Милли серенадаларны башкарганчы изге Сицилия сыны белән йөреш үткәрелә. Аңа бергәләп күз салыйк. Мариачи ансамбльләре гадәттә 8-9 кешедән тора. Бу кирәкле музыка уен кораллары саны белән бәйле. Скрипка, гади гитара, бәрмә һәм тын инструментларыннан кала ансамбльдә хронита дип аталучы кечкенә гитара һәм гитаррон атамалы зур бас гитара булырга тиеш. Изге Сицилия сыны белән йөреш тәмамлангач, чын мәгънәсендә музыкаль бәйрәм башлана. Йөзләгән ансамбль үзләренең яраткан серенадаларын башкара. Бу көнне Гарибальди мәйданы бер мизелгә дә тынмый. Ошаган мариачи ансамбль янына үзегез теләгән җирне сорап уйната аласыз. Бүген каршы килүче булмас. Ә менә башка көннәрдә мондый йомыш теләүле. Мариачиларны туган көннәргә, туйларга, бала чукындырганда һәм хәтта тәкъдим ясаганда да чакыралар икән.
Mariachi ансамбльләрендә хатын-кызларда була. Һәр елны алар арасында бәйге үтә. Бу безнең Сабантуй гүзәллеге бигрәк чара. Солларны сайлап алу билгеләре көчле тавыш, туган телне камил белү, күңелнең һәр кылын селкетүче каз тәннәрен чыгаручы моң һәм матур милли костюм. Җиңүче ханым туташка Эмбачадора Mariachi del Una, ягъни ел Mariachi илчесе исеме бирелә. Мексика халкында кызыклы бер мәкаль бар. Без кунакларга бер очракта гына рәхмәтле. Ул да булса, үз вакыты өйләренә кайтып китеп безгә җиңел суларга биргәннәре өчен. Бик кыю, әмма дөрес сүзләр бит ул. Шуңа күрә Мексикадан кабат Татарстаныбызга әйләнеп кайттык һәм бүгенгә саулашык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Ниһаят тулысынча кышка аяк бастык дип әйтсәк буладыр инде, кышкы киемнәрне кийдек, машинаның тәгәрмәчләрен, күпчәкләрен алыштырдык. Тагын нәрсәгә игътибар итәргә кирәк икән? Машинаны җылытырга бик озак, хәзер шуга да соңга калабыз. Билгеле инде җылы биялиләр, шәлләргә төренеп, шулай. Һава торышын күзәтергә онытмаска кирәк. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Ирка таныштырам. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә баулы Азнакай Әлмәттә болытлы җепшек кар явачак 5 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама ярчалы Алабугада сүрән көн температура 6 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы 8 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта явым-төшемнәр көтелми 6 градус салкын. Көньяк көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә юеш кар явачак 2 градуска кадәр суыта. Чистая Нурлатмадышта болытлы, явым-төшемнәр 4 градус салкын. Җил көнбатыштан уртача тизлектә, алдагы көннәрдә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Мәркәзебез Казанда болытлы, явым-төшемнәр көтелә, температура көндез 2-4 градус салкын. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Көннәрегез куанычлы үтсен. Россиянең иң көчле кешеләре 2022 турниры булып узган. Бу ярышларда билгеле инде ватаныбызның бик көчле кешеләре катнашкан. Кайсы поезд тулысынча акыллы транспорт таләпләренә туры килә икән. Әлеге вакыйгалар белән без дөнья яңалыкларын карап танышырбыз. Аны һәр вакыттагыча хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова әзерли. Гаять зур ташлар, күтәрә алмас штангалар һәм авыр капчыклар. Булар барысы да Россиянең иң көчле кешесе 2022 турнирының кораллары, дирбияләре. Турнирда илебезнең иң көчле кешесе исеменә төрле бәдәнле һәм төрле авырлык категориясендәге спортчылар катнашкан. Ирләр арасында җиңүне Евгений Марков, ә хатын-кызларда Екатерина Зайцева яулаган. Ауыр атлетика буенча 8 тапкыр Россия Федерациясы чемпионы Михаил Кокляев әйтүенчә, ярышларда катнашучылар чыннан да ватаныбызның иң көчле кешеләре.
Быйылғы турнирны Кыш экстрима федерациясы Россия хәрбиләренә булышлык йөзеннән үткәргән. Төньяк Башкала метросында яңа буын поезды Балтист үзенең беренче рейсына чыкты, дип хәбәр итә шәһәр хакимиятенең матбугат үзәге. Әлеге поезд Санкт-Петербургка сентябрь айында метрополитенның күчмә составын алыштыру буенча масштаблы программа уңайыннан кайтарылган. Поезд тулысынча акыллы транспорт таләпләренә туры килә. Биредә уңайлы һәм куркынычсыз йөрү өчен киң ишекләр, уңайлы утыргычлар, мөмкинлекләре чикле кешеләргә дигән урыннар, мәгълүмат системасы, тавыш изоляциясе, җилләтү һәм һаваны чистарту каралган. Шәһәр губернаторы Александр Беглов үзенең телеграм-каналында Балтиецның эшкә керүшен атнаның мөһим вакыйгалар исемлегенә керткән. Әлеге модель махсус безнең шәһәр өчен җитештерелде. Хәзерге 950 дәнә Балтиец вагоны белән тәэмин итү заказы Петербург метрополитены тарихында иң зурысы. Ел азагына кадәр депога тагын 8 состав килергә тиеш дип хәбәр итә губернатор. Суда yüz alasızmı? Biz sizni күрмей түз алыйм, сіз түз аласызмы? Концертқа барасызмы? Мен концертқа бара алыйм, сіз жырлаяшақсызмы? Шундук үзгәрттек, әзгенә халык җырын тик ишекләре бик туры килмәде кебек. Ләкин Рафина белән Разил җырлаячакмы юк микән хәзер бергәләп ашыкларбыз. Кунакханәгә рәхим итегез. Сәлам, хош килдегез. Көнегез уңышлы гына башланып киттеме? Идеаль көнегез ничек башланырга тиеш сезнең? Җырдан башланган бик яхшы булырга тиеш ала бирсә. Разилнең ул бик яхшы гадәте бар, бик яхшы ике гадәте бар. Ул безгә кунакка һәр вакыт хатыны һәм гармоны белән килә. Айрылган юк икесеннән дә. Көнләшмиме Рафина гармоннан? Бигрәк күп вакытын гармонга бирәсең, гаиләгә игътибарын кими. Кайчакта әйтеп. Бер дә сораган юк бу сорау өчен ки. Кайчакта әйтеп куя инде. Булай шаяртып әйтәме, чыннан әйтәме, шуңа ансы билгеле түгел. Ничә алар синең? Алар бер хатыны түгел гармона. Дөрес аңла. Шута карасаң 4-5-6 тирәсе бардыр. Субханалла. Алар бөтенсе шундай уникаль, эксклюзивмы? Һәр берсе үз урынында мөстәкыйль гармон, анары беренче баян бар, хромка гармоны, хәтта электрон баян да бар. Ул Россия шарында эшләнгән иң беренче электрон баяннарның берсе ул. Ул Тапас 1 дип атала. Аны тартасы да юк, ул раритет. Раритет бу. Аны шундый инженерга биреп, мин аны яңадан эшләтеп, bütün кнопкалары, төймәләре эшли һәм уйный. Әлбәттә, сүзебез 10-нчы музыкаль премия Болгар радиосы оештырган концерт турында барачак. Сезнең беренче катнашуыгыз гына түгел, шулай бит? Юк, менә бер көнне санап утырган идек без анаймы, дуэт буларак, менә бу 3нче тапкыр. Без менә шул дуэт буларак сездә гел драматик, ниндидер бурчулы, сагышлы, кайгылырак җырлар өстенлек итә, Яшерин Батыр түгел. Быел нинди җырга өстенлек бирдегез? Быел мәхәббәт ярында Риваль Хисмәтуллин көе, Айгөл Валиуллина сүзләре. Бу җырны без беренче ишетүгә гашык булдык. Ул андый бик теге трагичный җыр түгел ансы. Шундый мәхәббәт ярына, романтик җыр, романтик. Шуңа күрә без аны сайладык та, һәм менә быел нәкъ шушы җыр белән Болгар премиясына елыбызны төгәлләргә булдык. Лаек булдык. Хәзерге вакытта репетицияләр барадыр инде. Бу җырны инде без хәзер төшереп калдырган юк, кая барсак та җырлыйбыз. Шуңа күрә инде ул безнең хәзер яхшы килеп чыга дип әйтегез. Анары махсус 10 декабрьгә шул милли премияга без костюмнар тиктерәбез. Иң беренче костюмнарны шунда әзерлек бара инде. Әзерлек бара. Номер өстендә әзерлек. Бик кызыклы модельерлар белән таныштык. Белмим нәрсә килеп чыгар, но булай матур костюмнар булырга тиеш инде. Ниндидер үзенчәлекле, кабатланмас образлар тудырасы килә бит инде сәхнәдә. Шуңа күрә тамашачыны иң беренче чиратта гаҗәпләндерәсе килә. Шундый матур хыяллар белән янып йөрибез әле бу. Бу инде шул концерт оештыручылар белән бергә эшләү процессы шулай бит анда. Кием дисеңме, җыр дисеңме, образ дисеңме, персонаж дисеңме, аларын персонажга угалы барып җитмичәдер инде бар Рафина белән Разил булып каласыдыр инде. Менә сез дуэт буларак җыр өйрәгәндә ничек эшләнә ул? Разил
гармунда баяндамы, сен вокал яғымы, нешік башқарыла міне ұш? Йоқ, бұл нотыға лекмәдің бітті енді некмісі, сен йоқ мұнсыды бұлай керек, нешік ішләне міне сізді? Башта біз тегі жырны бітінде ғашық болып, бұл бізге бара, сойлап аласың. Анарысың талаша біраз тональнысыны келейбіз әлі, шынкей тауышлар біздің түрлі. Меңа түбәнірек сіліға тұры келе, Мена юғарырақ жырларға түрі келе, шуңа көре бір орталыққа келебіз. Диапазонлар зурай бітті. Шылай тәйті, қазір. Шылай жыр келе бәлек кәш бітті. Баянға жырлап қарайбыз, Рафина фортепианоға отыр, фортепианоға жырлап қарайбыз, түрлі... Бұлай тұрсәк, нешік, бұлай тұрсәк. Көпшілік жырның туы процесі шул аранжировкадан соң студияда. Бар-бір міне студияда, біздің енді қазір өзіміз біргәлеп ішлеген Илдос Давлянов Рәзилнің яқын досты. Шуңа көре көбірек енді міне студияда енді біз аны жыр формалашып біті. Шулай да дуэтігіздің режиссері болып қойсығыз санала. Көбірек мендір енді. Ешірін батырын түгіл. Чүнки Рәзил бойыншы бұларақ жырлармын деп ойламағандыр, дайымы? Ол жыршы бұларақ, ол вазифаны өз үстіне алғанды. Аның ішіне етігі тәжірибе де керек бет енді, тұйымлау да керек енді. Бірге кеңешлешіп ішлейбіз, ләкин бар-бір көбірек мен өз үстіме алам енді шул формалаштыру яқларын. Қайсы көплетіне, қайсы нелеріне бөлу? Илдус білен біргелеп үйретеміз біз ағын. Мұқырында бұл айтып жырла деп. Рәзил айны ашу келсе, сіз аны қара баянда гармунда ойны білмесі деп етеді, рейм? Теге, яздырған вақытта бір еліні әлі неше тапқыр, бір 60-70 тапқырда бұлырға мүмкін. Рәзил ары бітейінді. Yok, бұлай болмайды. Осы мен кеш бойына бір 50-60 жырлайым, түрлі баянға. Өзі баянға ойна болды, 100-ге яқын жырлапта отырған мүмкін. Үйде балаларда музыка нешікте болса шағылыш табамы? Аларға музыка білән тәрбия берілем? Алар үсәләрдір шул тәрбияны алып, ишеттер бетінде... Менің қиялым, өзі біздің халық жырларын алар яттан білсінлер едік. Шоңа көрәттігі қайбір жырларына үйретеді башладық. Әлі кеше Рәзил гимн үйретті бек нықлап. Қазір мәктептерді гимнарда жырлату қайты бетінде шоңа бірінші куплетіні Татарстан гимн ятлап отырдық, ятладық. Аталияында Татарстан гимнін ойна бұлам? Бәлкі бұладыр. Қазір дұрыс басмасмын деп бек жауаплай. Шылайдан егіне болмасын қиынлықлары көп болса да, жыр сәнғаты ол сіздің үшін илхам шығана шулай бит. Шулай, яшәү мәгънәсе. Менә санап утырдык дидек, яңадан шул премияның йолдызларына әйләнеп кайтык, әйме? Бер көн әле менә санап утырдык дидек. Менә 10нчы йолдыз сезгә нәрсә китерер икән? Яки ул сезгә ләкмичә авторларга булыр микән, ничек уйлыйсыз? Сіз қатнашушы ғана болырсыз мекен? Яки ол концертта қатнашқан бүтін кішіге берілемін? Шақса мен өзім де білмеймін. Шулайдыр, ема? Анда мен авторларға да беріле, күй авторларына беріле, һәм башқарушыға беріле. Авторларға диплом беріле, башқарушыларға шул йолдыз сыны беріле. Мұңаршы шулайды, бұйыл бәлкі өзгерішлер бардыр, анысын біз білмейбіз. Қайда сақлана ол сіздің қадірлі йолдызлар? Біздің қадірлі йолдызлар. Балконда, тәрзетуінде, яки ең көрінікті біз балконға, дұрысын әйткенде балконға яшырып қойдық. Чүнки ол сынның хайраңғына ауырлығы бар. Һәм біз тігі балалар, ялғышқына тігі... Һәм алар ауыр, ауыр. Балаларны сақлау яғынан аларны әліге яшырып қойдық әлі. Солай травма яғынан ол қорқыныштар тудыра мүмкін. Алайда тігі, бек ұсаққына үсте тұрды. Үскі полкаға біз аны, Алла берса, 4-ші сыны алғаш, бір мақсус орын эшләп, бұяла білән, мақсус қашырып, дипломлары шында жиып қойыр біз Алла берса. Алла берса, 10 декабрь, 10 премия, сіздің 4-ші ме, 5-ші ме йолдызы ғышлайып, 4-ші дейдіңіз баға жалышмасам? Бәлкі екені берілер. Бәлкі, шындық. Сіз екеу болғаш. Тамашашылар әгерді енді Рафина білән Рәзилні көрігі әтірлейкен, рәхметелер әлігі концертқа. Аларының түгіл башқа жыршыларда болашақ. Әхәзір әлігі әңгәменің ең түртмәлі сұрауы деп әйтім екен, ең қиын сұрауы деп әйтім, яки ең молықтырғыш сұрауы деп әйтті боладыр. Сіздің еріп кету тарихы неден қайбарат һәм еш арағыз көпмі? Әлігі сұрауға қырмәл тамашашылар, сіз жауапны ТНВ телеканалының социал шілтерлерінде таба алашақсыз. 23 ноябрь оң аяқтандыру күні. Бүгін биік таулар тәбәнәк, үші қырыйына шығып болмаған ішлер жеңіл тыйылашақ. Күнні оңай рухта башларға үйренірбіз.
23 ноябрь халыкара акварель көне дә икән. Әлеге буяуның боз сөңгеләре кебек үтә күренмәле, карамель конфетләре кебек кызыктыргыч матур төстә икәнлеген һәм рәссам Любовь Григорьева эшләрендәге кебек табигый, җиңел булуын күрербез. Яңа ачылган күргәзмәдән безнең репортаж. Ә десертка дорщинлы имбирле күмәчләр. Тәмле булсын сәхифәсендә Резидә Хусаинова серләре. Көннәрегез тәмле, кыймаклы, баллы булсын. Һәр тарих матур тамамланырга тиеш булган кебек, тапшыруның бүгенге чыгарылышында күтәренке, матур рухта тамамлыйсы килә. Сизелми торган кечкенә генә шатлыклар бик күп һәр мизгелдә. Җылы хис тойгылар белән тулы якты очрашулар насыйп булсын. Иҗат төркемебез белән сезгә онытылмаслык матур мизгелләр телибез. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.